Календарда инде октябрь уртасы әбиләр чуагы дәвам итә. Синоптиклар соңгы 145 елдагы иң озын җылы көннәрне теркәгән. Температура нормадан югарырак. Республикада алтын көз озакка сузылырмы? Алдагы язмада. Әбиләр чуагы быел дөрестән дә озакка сузылды. Көннәр җылы тора, моны синоптиклар да раслый. Бу елга охшаш алтын көз 1974 елда булган. Такая теплая погода, и ей мы обязаны ситуации блокирования. У нас был блокирующий антициклон, который обеспечил высокое... Шундай жылы һава торышы антициклонның озак торуына бәйле. Явым төшеннәр юк, һава басымы югары булды. Сентябрьдә гадәти явымнар норманың 30% кадәр генә булды. Августта бу норма күбрәк иде. 22 сентябрьдә яңгырлар яву бөтенләй тукталды. Бу хәл уникаль, әмма ел үзе дә гадәти түгел диләр казанлылар. Көннәрнең җылы торуыннан барысы да канәгать. Тәүлекнең якты вакытында урамнар, парклар кешеләр белән тулы. Бу аңлашыла да, көндез урамда температура климатик нормадан 6 градуска югарырак. Про осень красивая, золотая, болдинская осень. Җылы көзнең эшмәкәрләргә дә файдасы бар, чөнки пандемия сәбәпле алар җәйге террасаларда гына кешеләргә хезмәт күрсәтергә мәҗбүр иде. Күбесе эшләвен дәвам итә. Спортчылар өчен дә җылы көннәрнең уңай яклары бар. Тик җылы көннәр озакка сузылмаячак дип фаразлый синоптиклар. Иртәгә җомга көнне Татарстанга яңа циклон килә. Метеорологлар фикеренчә, һава температурасы климат нормасына кадәр төшәчәк. Шулпан Әмири, Булат Шакиев, Рафкат Зиятдинов, Татарстан яңалыклары.